Hürmetli radyo dinleyiciler, siz Tataristan radyosu tapşırılarını tanlıysiz. Edebi dramatik tapşırığımızı başlayız. Bugün biz sizin ihtibarga yazışı Dilere Zübeyirovanın Kuş Yankı Şahit isimli povesti boyunca işlengen radyo tamaşa takdim etemiz. Rollerini başkaralar: Ömer, İrik Bahman, Liniza, Nacibe İhsani, Ebi Vera Minkina, Münciye Gülsüm İsangulova, Enver Nail Dunay, Minnahmet Ravil Şerefi, İbrahim Dilus İlyasov. Qalğan rollerde Esher Şakir, Robert Abulmembetov hem Messuda Hayrulda. Radyo tamaşanın rejissörü hem inscenirovka avtoru Ahtem Zarif. Avulga şakırganlar. Mektepni birge tamamlagan klassdaşlar bilen işraşası var eken. Tros alıp, kış ortasında iden kuzgalığının sebebi şul. Irak seferge çıktı. Ecdiste tügereklendi. 4-sini vakladık. Birevler şul ışkıngan gümür yumgakların yanadan urap kabattan sütmekşiler. Men özümni andı yükinişlerden azat sanayım. Sağışak bilen birge uzgan hasretlerini isk almaganda, bulay oңайgına kilendi kebek turmuş. Orttagılarını kütmeyim, yeneşedegilerini uzmayım degendey, barысы da şulay bir izden üskine otlayali. Bir sürege, atam sapkan yol bilen anam üsken yoqtan qaytam men. Enkayim Zeynep, Adjar kızı Batumida üsken. Etkayim Zeynettin, Akbuy yigite Adjari'da hizmet etken. Silevlerine qaraganda evvel olarını oxşoş isimler tanıştırgan. İkisi iki yakka udarıp Rusça sileškenler emme bik şap anlaşkanlar. Dik gümürleri gine kıska bulgan. Suğuş meni de yetim etdi. Şulay etip әбейim құрамағына müslimге қойтканда, үш түрлі тілде тықылдаушы малайдым мен. Әткәй назан тұлған. Әби дегеніміз иркәләми, типкәләми дилер мәлі. Сабырлық сақлап, ипләп кенә тәрбияләде. Аның бар теләге шул, мені тәуфиқлы, ақыллы кіші деп көрәс келді. Заманы да тәсирсіз қалмағандыр. Қара суғыш йыллар иде. Үз сүзләніп йөрү чак түгел, әбинеке жеңді. Сөз тыңлаучан томсық малай болып өстім. Андылар астыртын булалар. Шуңадыр, қойсы малай әдәпсіз, қойсы қыз қыланшық, нәрсә килешә, нәрсә килешмей, дәшмей, тынмый гына күзәтеп йөрер идем. Тагын шунысы бар. Астан караучы юаш сыман малайлар бик кеше арасына да кермей бит әле алыр. Мин шундый идем. Әмма мин кеше арасында идем. Моңа сәбәпләр шул булгандыр. Беренчедән, әтисез кешеләрнең әниләре бар ичмасам.
Әмин ике яктан да мәхрүм. Шуңадыр инде, олысы кешесе жәлләгәндә әйтә, хәл сорашкан була, бойгырга ирек бирмәйде. Икенчедән сөйкемле малай дип йөриләр иде мине. Калын кара кашлы, куе керфекле, зур күзле, бөдрә чәчле малайны тәңкәле авылы ятсынмады, үз итте. Менә ни өчен чакыру хатын алу белән алгысып куйды күңел. Сагынылган икән. Сәбәпсез кузгалырга кыймыйча, салкын сабырлык кына тыеп торган. Ун биш ел бер үсмер кеше гомере. Шул кадәр вакыт узган инде без аерышканнан бирле. Урта мәктәпне тамамлагач, яларын калдырган кошлар кебек, кайсыбыз кая таралышып беттек. Мин Казан университетының биология факультетына имтихан тоттым. Һәм сессиялар башланганны көтеп Казанда калдым. Мөмкинлек була торып авылга бер кайтып килмәү үкенечле икән. Самолет күтәрелә алмас, машина кузгала алмас кара көздә авылдан хәсрәт телеграммасы килде. Куна төне аэропортта ятсам да ышып булмады. Әбине миннән башка җирләделәр. Авыл белән ара менә шулай үзелде. Каникулда Грузияга киттем. Батумида әнкәй ягы туганнарым бар бит әле. Студент чор, ялгыз чак, кем елмая шуңа сыйнасым. Университетны тамамлауга тагын чакырып алдылар, шулай итеп, якорны мин кара диңгез буена салдым. Коктебель узгач, Майнжаури дигән поселок бар. Шунда җитәрәк Краснов исемендәге атаклы ботаника бакчасы. Менә 11нче ел мин шунда гыйльми хезмәткәр. Гашыйк булып, хушым китеп өйләнмәсәм дә хатынымнан былай уңдым шикелле. Үзем кебек сабыр, басынкы. Улыма классташым Әнвәр исемен куштым. Әллә мин әйтәм, исем дигәннең дә тәэсире бар микән? Малайның шаянлыгы, шаялыгы Таш Әнвәрнеке. Кызык та малай дисең ул авылдаш Әнвәр. Язга чыктымы, тәкәрлек күкәйтесле чуар сипкел тибәр үзенә. Тик кайда ни бар, шуннан нинди тамаша чыгарым дип, ялт-йолт каранып торучы күзләре генә ялтырап кала. Ул үрмәләмәгән агач, ул менмәгән түбә калмагандыр авылда. Өендә әз генә тырышса, класста бераз гына телен тыйса, отличник буласы малайның көндәлеге дә үзе шикелле чүп-чуар. Ничә төрле билге куела, барсы да баранда. Дөресен әйткәндә, кыйрыклы саннар аның белеменнән битәр тәртибенә күрә тамалар. Тиешле урында балык кебек телсез, акбай кебек хыянәтсез иде үзе. Шулай бер чакны без аның белән очраша язып калдык. Иренеп кенә диванда мандарин әрсеп ята идем. Хатын кулга урталай бүкләнгән язу тоттырды. Имзасын куймый гына очрашыйк дигән урынын күрсәткән. Буякларны яхшы белә булса кирәк. Танысың килсә, шунда танырсың янәсе. Сәгатькә карасам, кузгалырга вакыт. Кем икән бу чынлап та? Барыйм микән? Бармасаң да ярар микән? Гәүдә авырайып тора, аяк та тартмый. Әй, ниндирәк кеше иде соң?
Төсі қияфетін айтам. Сенің яратқан актерың Стриженовқа тартымырақ. Қойда туқталғанын да айтмады ма? Юк, сұрашмадым. 8-ші ар тозып бара, яңғырда яварсыман. Шаш плашқына киіп егірсем үлгірірмін де дейті. Келішір мекансың тек тұрғанда шулай қавалану. Ярарла, бек керек болсам тағын келіп шығар әлі. Адресні тапқан, келе біле. Шулай етіп киірлі сұзлай ата тұрғаш, йықланылған. Өкіндірді мені соңынан бұп шамансыз өткен кеш. Өкіндірді. Атна 10 күн ұзуға хаты келіп түшті тігі язу есінің. Яныбыздағына дулқын деген курорт бар. Шунда yol етіп ятқан болған бізнің әнвер біз. Міне сіңа мә. Әйткән идана. Стрижанов сыманырақ деп. Сипкіллерігіне түгіл, қияфетлеріне қадар шошлар ишалар. Башта ғафу тінген болып иплеп кіне хат язмақшы едікті. Тұра-бара ұмтылды. Қалған ішке қар яуады. Бір іске түшкіш адресін ізлеп қараған едік. Жиған біз екен. Ол қайтмай қаламысың. Шырашу ауылда енді. Менің қатырда ерген шағыманда шул бір қотлы болып қалса, аңлашыр бізла. Біз ерлер еш. Әміна мен Ахмад дегені біз аның керісіді. Усаллыққа дегенде әнуерден ұздырса да, өзіне тиешлі орында тыныйды біздің мен Ахмад. Бәләкелерінің тінкәсіне тие, тілін шығара, яный, үрти, үркіті. Үлкеннер янында мәне деген тәртиплі малай. Оқуыда тошқа өлшімгіне, бұ білен вына бұты тапқырлау жәдуелін білмей. Шулайда еріп шыға. Тоқта дәфтеріне матурғын айтып, әзірні көшірі де дүртлі ала, бишлі де қоярлар еді. Сіз нәлер? Мандайлар тұрмышта да батмилар. Аларны дулқыннар еміш қауырына үстегіне тербәті де, иплеп кіне ярға шығарып қоя. Қорықма, хайләкәр мен Ахмад та башқалардан үстәдір. Үстінірак түрәлі. Тоғын кімнер біз бар етсің әлбізінің. Аузын жиялмас күләш Ершат. Гармоншы Нұрулла. Бешіктен шуына еңіне әрже қадар гармон асқанға ма, тәбәнәп қалған бұл қорамалайны бұт бұйыннан Вишерна ауылда шулай дейлер еді. Вишерға ертілер, тойдан қалдырмадылар. Шумадыр, ерті әлгірді. 18 тұлған шүйленіп та қойда, өзіннен ұзын ұллары бардыр енді. Ұлқуы шамалырақ болса да, ақсақалларынықыннан ақыллырақ сөзлер шықындыра тұрған Жерше Ғамир. Тілден түшмей мақталушы отличница Мүслима, аның досты тігі директор қызы, шытлықланырға яратушан Лениза, Лениза. Шынлап та, шондай қызда бар еді бекәлі біздің. Неге мұға қадыр ескәл түшмей тұрасың ару? Бірінші тапқыр жетәкләшкен, ауыл шайтып еткенде ерген қызым еш ол менің. Қаша-пұса хат алышқан, шешметі қырғы бұйлап қуышып, өртәшіп қайтқан шақлар қайда қалдылар деген. Олар екісі алғы партыда, біз олар артында отырайдық. Шәш өргішлеріне қадар көз алдымда. Юғары классларға жеткенде бек түрләне башладылар ол тасмалар. Қошағында қызлар мәктәп формаларынан да бас кешкәлелер. Қыландырып тігілген көлмәклері тамам жеткен қыз етіп көрсеті өзлерін. Бір уақытны Ленизада өзіне қаратанын дедір бір яшырын яқынлық сезіне башладым. Турларынан өтсем, тәрәзеге қаплана. Спорт залынан шықсақ, менің керек басарға тырыша. Қалам мазар сұрасам, бөлек етіп бушқа бере.
Дөресен әйткәндә, миндә дә җан бар. Дәрт дарман ингән чак. Шуңа күрәдерме, бу кыланмышлар күңелгә бер төрле рәхәтлек бирә сыман. Аннан соң үзе дә күз төшмәслек кыз түгел. Латыш кызларына тартым озынча йөзе, сөрмә мазар тартмыйдан белдереп торган соры күзләре, елмайганда уйнаклап алган яңаклары әле дә хәтердә. Үзенең бер дә катнашмаган эше юк. Беләгендә кызыл тасма, түшендә значоклар, сәхнәдән дә төшеп тормый. Сизмәмешкә салышып йөргән бу яшерен аулашуларның бер чиге килеп чыкты. Гашыйкларның телен, күңелен ача торган һаман шул бер яз бар бит инде. Умырзаялар калыккан чак иде. Кайын су эчәргә мендек. Кайын суы витаминга бай, диде фельдшер Сәмига апа кызы. Буйга мин Әхмәтне куарга теләүчеләр булса замной. Асыл таш зур булмый, диде аңа каршы үзе кебек сыгылырга гына торган яшь өрәңгегә таянган Лениза. Агач елатканчы, урман корытканчы бәләкәй килеш калам мин. Шәп әйтте директор кызы, әй. Сүзенә куәт биргәндәй бер тутырып карадым үзенә. Һәм шунда аның алмалары тәгәрәп төшәм дип торган ялварулы матур күзләре белән очраштым. Нигәдер баш әйләнеп киткәндәй булды. Күңелдә тел белән генә аңлатып булмый торган бер рәхәт тойгы җәелде. Бу хәл нибары ярты секунд дәвам иткәндер, күзләребез шундук оялышып бер-береннән качыштылар. Качыштылар, тәэсире калды. Күңел бер качанда булмаганча җилкенеп, гәүдә җиңеләеп китте. Яфраклар ярагына башлаган язгы яшь агачлар нидер кисәтеп, шаулап куйдылар. Урман тавыннан куыша-куыша тәгәрәшеп төштек. Кичке очрашуны телдән әйтергә батырчылык җитмәсә дә, күңелләр күрәсең сүз куешкан. Сандыктан имтиханга гына киеп бара торган ак күлмәк чыкты. Ваксы сауыты кыргаксыган икән, аптырап калмадым, баскыч куеп тормыйча чылан үсләп кенә үй түбәсенә үрмәләдем. Анда әбинең тозлы казлары асылынып тора. Шуннан бер чеметем майлы калҗа йолкыдым да туфлиларыма сөрттем. Яңарып киткәндәй булдылар. Көзгегә баксам, каршымда спай гына бер егет басып тора. Лениза нинди кыяфәткә кергән. Абау, башта танымый тордым. Үкчәләр бер тотамга күтәрелгән, өстендә кілтифутләп тегелгән кыштырдык күлмәк, муенында 7 катлы сәйлән. Ул чәчләрен мин сиңа әйтим, ни арада нәрсә белән бөдрәләндергән? Кашлар да үзенеке түгел, бизәнгән, хушбуй сөртенгән, исе әллә кайдан аңкып тора. Яныннан күрмәмешкә салышып уссам да, капка төпләрендәге куш иян көтүбендә көтеп алды үзен. Тагын бер гаҗәп, башка чакта чатнап торган чая кызый башын аска иде дә телсез калды. Ул юашланган сайын мин кыюланам кебек. Ниһаять, кыяр-кыймас кына кулларына да үрелдем. Кайнар бармаклар үштүенә хәрәкәтсез генә яттылар. Кершән исле битләренә урындым. Җылы сулышын тойдым. Рәхәт иде миңа. Беренче кат үземнең хатын-кыз дөньясына таба атлавымны сиздем. Исерткеч дөнья, терелткеч дөнья. Кыюлык, егетлек сиздем үземдә. Нәкъ кинолардагыча күкрәгемә кысып кочасым килеп китте үзен. Тик тыелып калдым. Ак беләзекле кулларын ипләп кенә иңемә салмакчы идем.
Қызым нидір сезінгендей тартылып қойды. Бұл сағай ойды. Мен мұны жел оңайына шақ қына сығылып қойған гүл сабағының шонда оқ түзетініп, масайылы шешек башын яңадан турайтуына ашаттым. Соңла қайтуымны әбей шатмады. Ey, balam. Әбей, салқын сүттің yok ма? Boşanıp bittim bey. Ник? Nindi hal bu? Неге әбей? Sen kışıttığında cümlege girmeyi bit. Ya burluk ya bir etlik bula bit onun oyunda. Ey kızayım, bizime kora getirmesen yarar ya. Миңа шитім болып кетті. Әлігіне баштан ұзған татлы минутлар, есірткіш тәсірлер барсы бірге ұқмашып, көңіл пішмағына пысты. Ұзаққа ма? Бүгінге ме? Әлі ғұмырға ме? Жоқ. Тирәнгәрәк кетсе, иптәшләр сезінсе, әбей ишітсе. Китаплардағы мәхәббәт қаһарманнары утларға кірә суларға төшә. Күрәсең, минем яратуым шул кадәр генә булгандыр. Беренче мәхәббәт күгәрмиделәр югыйса. Алай дисәң, каясың әле ул? Ширадым ул миңа. Юләр хисләрен авызлыклы ялган акыллы бәндәләр өчен юкмы әллә ул? Чөнки балаклы чалбар киюгә башлы күзле булган Нуруллаларны, яки икенче бер кызны паркка дәшкән өчен ярәшкән егетнән ваз кичкән курсташ Зәйтүнәләрне һәм көнчелек утына чыдый алмый башын алып булаккан Ленизларны мин бер дә камил акыллы кешеләрдән санамыйм. Курка-үркә башланган беренче очрашуларның соңы әнә шулайрак булды бит әле. Баштарак мин бу кыз белән чынлап мавыктым. Иптәшләр алдында сер бирмәскә тырышсак та, күңелләр шаулыйды. Яшерә торган ишмени ул яратышу. Урман колак кыр күз диләр, авылданың шулар өстенә бурны да бар. Гөнаһсыз яшь мәхәббәтне аулакта да тота алмыйсың. Ялып кача улардан. Яңгытын саклаулар, чишмә тыкрыгыннан җитәкләшеп кайтулар, янәшә урамнарда яшәп, күрше паркларда утырсак та, язышкан хатларның иштәлегенә кадәр тиешле кешеләрне мәгълүм иде. Тиешлеләрне дигәчтә, әле ул чакта мин дошманнар, дуслар үрчетер дәрәҗәдә түгел идем, әлбәттә. Сүз бурыч телле классташлар белән ул бу булмагаеннан шүлләп яшәүче әби турында гына бара. Әпкәйнең алай туры әйтеп ялта йөз йөртә торган гадәте юк. Шулай да кыйыклап дигәндәй ирештерә торды. Тик шуны аңламадым мин. Әллә директор кызы чынлап ошамый идеме? Әллә балык булганчы юлдан язмасын дип минем өчен борчыла иде ул. Ey bu balalar, birдәгенә фатуасын тапмыйм шул Лизунәгезнең. Эй, әби, Лениза түгел, Лениза. Ярар. Не Фашистанда? Әвәл кыз балаларның тәпиләрен ефәк белән тышаулап куйганнар. Кыз дигәнең вак кына атлап, ипләп кенә басып йөрергә тиеш. Сез ул нәрсәгез казык башыннан сикерә, велосипедкә утырып чаба. Таләби, велосипед түгел инде, велосипед. Ярар. Һәр сүзем төзәткән булып утырма быстыл итеп мине. Иргәү кирәк ул сезнең директор кызыгыз. Шул. Шалварлы тавык мыны малайлар булып киенгән. Бу килешми шул кыз кешегә шыттаннан йөрү. Яратмый. Монысын да эшкә салып куйдым. Билен үзгән килешлек клюш күлмәге бар, ник шуны гына кимәскә?
Үйдә нинди фоторәсем бар? Барысы да рамланып стенага кадакланган. Мамал юкин дисең. Әби ише. Бөтен стена. Төркем белән төшкән бер зур гына фото буфет тәрәзәсеннән карап тора. Нишләп бу сүрәтеңне ашамлык янына куйдың, балам? Торсын, әби, торсын. Тормасын. Ник? Ник? Хамам кире сөйләнәсең. Иптәшләр генә ич ул. Бик күбәеп китте кулын иптәшләрең дә. Менә бусын таным, балам. Менә бу кабак тышы сыманрак озынча битлесе кемсең? Әби, юри танымаска салышасың бе? Ленизов бит инде. Яраттым шул. Ленизовны бакмын. Бәтләрне синең Ленизовларыңда. Сагынышындагы сылу гөл җиһаннарга тартым озынча түгәрәк йөз. Шул минутта төссезләнеп киткәндәй булды. Таптым, авыртмас башка темир тарак. Әллә чыкмаска инде бүген. Әллә нәрсә шунда. Йокы да килә. Яңгыр явар әле иртәгә. Икенче көнне ул миңа хат язып бирде. Бик ашыгыч кына әйтәсе бер сүзе бар икән. Утын ярганда гына кия торган якасы типшүле 50 нур күлмәктән менеп киттем турларына. Юлда Әнвәр очрады. Ни хәл, Әнвәр? Гомәр Хәйям, кая юл сала? Монда гына. Шулайдыр. Эй, кая йөрәсең? Кругом командасы булдым әллә. Ярарла инде, ярарла. Син ишрамасыңмы дип кенә чыгу иде. Эй, Алла. Ну, Суфила инде син пари. Раз ишрашырга теләмисең икән, нигә чыгарып бастырдың кызны иянки каршына, а? Шагу, хәрс, кил шунда. Ул сүзне сузарга яратмый. Шулай диде дә китеп тә барды. Мин нишләргә белми урам чатында калдым. Тегесе дә бер согыз булды. Бер генә елмай атла да чыга. Чакырмасаң үзе чакыра башлый. Бармыйм, и все. Хәйлә бетмәгән. Кайткач эш тапкан булып ишек алдында йөрдем, мал туарны яптым. Аннан соң бер-ике бүкән утын ярдым да, ич пышу басылмасмы дип чишенми-нитми чоланга кереп аудым. Йокланган. Үпкәли белә икән. Икенче көнне күрмәмешкә салышты. Üçüncü көнне мин ялындырышабыз янәсе. Имтиханнардан кутылгач, чыгарылыш кичәсенә хәзерләнеп йөргән көннәр иде бу. Стена газетасы чыгарып маташабыз. Язуым матур минем. Шуңа бергел секретарь дип сайлыйлар. Әхмәт куеп куйган художник инде ул. Ясап куя мин сиңа әйтим сүрәтләрне. Авызыңны ачып карап торасың. Редакторлыкны вожатый Мөнҗия өстенә йөкләдек. Үзе дә былтыр 10-ны гына тамамлаган. Шуннан ары үрли алмагач, эшли торыйм дип безгә килде. Мөслимнең үзенеке. Әллә табигать шулай бизиме, чибәр каһәр шул акбоя кызлары. Түгәрәк шыма йөзе, шуның ортасына кунган матур борыны, куш миләштәй уймак иреннәре әле дә күз алдымда сыман. Соң таралыштык мәктәптән. Вожатый Мөнҗия авыл эчендә ук, Тайфат тәйләдә тора. Кулында сумкасы бар, җитмәсә, китап кыстырган. Күтәреп кайтмакчы булдым. Аннан соң кыз баланы бер үзен ничек караңгы тыкрыкка кертеп җибәрәсең инде. Сөйләшеп атлый торгач сизми калдык. Таныш иянки яныннан узабыз икән. Күзгә бер шәүлә чалынганда итте. Теге кыз булмагае. Нигә көләсең? Шат Мөхәммәтҗан. Менә кайтып та җиттек. Капка бикләнгән ич. Кайтып яткан дигәннәрдер инде.
Йоқлаган. Сың өйдә безгә генә. Сезгә? Туктале. Мәле сумкыңны? Ай момент. Хәзер ашабыз аны. Ой, нишисен? Кая менәсең, аягыңны сыздырасың бит. Гомер. Рәхим итегез, сеньорина. Рәхим итегез. Мин сине рыцарь дип уйламый идем. Сездәй шибәр принцессалар өчен берәү җирне күчәреннән тотып күтәргәндәй. Көлмәсәнә, Гомер. Көлке көлә киләр, артыңнан куа җитәр диләр бит. Мин сине Лениза белән йөри дип ишеттем. Дөресме шул? Не, Иә? Мҗә. Ярый, хуш, мҗә. Хуш. Хуҗаларың чыкканчы тоим. Хуш. Мескен, куркак. Бу минем тизрәк саубуллашасы килүем иде. Ә ул үзенчә аңлаган. Куллар ялган ул дип уйлаган. Туган мәктәп ягымлы да, кырыс табыла белгән укытучылар, үсмер чакның онытылмас хатирәләре булган классташлар белән саубуллашуны мин кеше тормышының ташулы язына шатам. Әйләнгеч таныш музыка яңгырый. Аминле теләкләр ява. Күктә бу җитмәс кояш балкый. Аста мәңге әйләнеп кайтмас бозларга. Кичә генә бездәге ул көн. Трибундан яуган гел бер төсле тәбрикләр, төше рәхмәтләр, лимонадлы ак табыннар. Залда музыка. Вальска бөтерләләр. Биючеләргә озаграк карап торгач, башым әйләнә башлады. Барысына да ишетелерлек итеп бер кычкырасым килеп китте. Нәрсә дип? Кемгә? Аңа әлбәттә. Бу атнада очрашмауларга үч итеп, моңа кадәр телгә дә килмәгән әллә никадәр ят сүзләр пышылдыйсы килә үзенә. Лениза! Ивес! Әйдә! Иргә дәшкән кулым һавада асылынып калды. Алар пара кышлар кебек бер генә талпындылар да, халык арасына кереп югалдылар. Сизенделәр микән? Үпкәсе, хурлыгы, аракысы бергә буталды. Кеше кара искәргәнче дип уңга сулга карамый, туп-туры ишеккә борылган идем, таныш тавыш ишетелде. Гомер? Ау. Киттек. Сүземне әйтеп бетерә алмадым. Мөнҗәнең мамыктай йомшак җиңел куллары иңнәремә сарылды. Һәм без дә музыка хөкеменә буйсынып, биючеләр агымына кушылдык. Икенче көнне чолан тәрәзәсенең ватык өлгесеннән юка гына конверт очып төште. Бу Лениза галәмәт иде. Күренеп тора. Ярсулы хат. Эре хәрефләр кәгазьдә бәрелә сугыла яталар. Хат башы язмагыз каршы.
Хыянатчыны сугышта аталар гомер. Мин дә сине күңелемнән аттым инде. Мәңгелеккә саубуллашый гомер. Соңгы сәлам белән Лениза. Тагын 2 көннән мин аның ата-анасы ризалыгын алмыйча, ялга кайткан күрше кызларына ярып, Павлодарга киткәнен ишеттем. Мәсиңа. Холык кешене ни генә эшләтми. Яратыштан талашка бер адым. Институт урынына читкә китү. Дөресен әйткәндә, мин аның мондый дуамал якларын баштаракта сизеп йөрдем. Дуслашуыбыздан соң тагын да сәйрәленә төште ул. Кеше арасында шаян да, икәү генә калдыкмы, тешләккә әйләнә. Сүзен тартып алып булмый, кызара. Гаепле кешегә күзгә туры карарга кыймый. Очраша сурынга әллә качан ук килә дә, күренми пысып тора. Инде кайтыйм булмаса дигәндә генә, каяндыр атылып чыга. Ул көттергән, мин көткән янәсе. Мәхәббәтнең бер төрөдер инде бу, күрәсең. Тик мондый төрдән котылуыма мин бик разы идем, әлбәттә. Шундый еракка өйләнеп, бер кәефсезрәк чагында хәтерен калдырсаң, һәм ул үз чиратында мин сине йөрәгемнән атып бердем дигән язу калдырып, Селноградка яисә Братскийга чыгып тойсан эшләмәк кирәк. Ир кеше башын ташкара алмый. Чынлап та, кайда икәнсең син хәзер, үпкәчел кызый? Булмас, кайткансыңдыр ул сәфәреңнән. Керәле чыгалы акыллылар әллә кая тамыр җәй алмыйлар. Теләсә кайда төпләнеп, үз урынын табу өчен икенче рәттәге беренче партада утыручы Мәхмүдтәй басынкы сабыр булырга кирәктер. Ә менә ул ичмасам хәзер әллә кем булгандыр инде. Арада иң тырыш, иң төпле малай шул иде. Базык гәүдәле, гел аска карап йөрүче бу күзлекле малайның башкаларда эше юк. Өйгә биргән эшен күчертми, карасын манчытмый, элек-шәлекне белми, макталам дип масаймый, үзе бер автономия. Тумас борын картайган җан кебек, уйнамый, шаярмый, нидер уйланып йөргән көне. Искә төшәс исемнәр, яңарасы истәлекләр тагын бар әле. Йокланып кителгән. Уянсам, соңгы станциягә да җитәбез. Каршыда таныш кала. Ятып бар. Ел эчендә генә дә ни кадәр үзгәргән түгелме? Кайтасымны ярый хәбәр итмәгәнмен. Яратмыйм артык мәшәкатьләрне. Мөслимгә йөрүче өр-яңа җылы автобус тәңкәле кырыннан үтә икән. Кыяфәте мәгабәт, бөтен түбәләр шифердан, челтәрле коймаларга уралган. Антенналар күтәргән, чыбыклар белән шәбәләнеп беткән. Иске мәктәп урында яңа мәктәп.
Ике катлы дисәм, кинолардан күрмәкче сөйли диярсез. Хәер, хәзер кая карама шул инде. Ике катлы мәктәп, таш клуб. Күңелдә моңсу бер сорау туды. Кемнәргә туктый микән? Тоеп торам, кайсының гына ишеген шаксаң да, колач җәеп каршы алачаклар ансы. Кунакчыл бу яклар. Шунда кылт итеп искә төште. Җылытып үстергән учакларны сүндерергә ярамый. Әбием нигезенә кайтам. Сез язучы Диләрә Зөбәерованың «Куш янки шаһит» исемле повесте буенча эшләнгән радиотамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Гомәр, Ирек Бахман, Лениза Нәҗибә Ихсани, Әби Вера Минкина, Мөнҗия Гөлсем Исангулова, Әнвәр Наил Дунай, Миңнәхмәт, Рауил Шәрәфи, Ибраһим Дилүс Ильясов. Калган рольләрдә Әсһәр Шакир, Роберт Әбүлмәмбәтов һәм Мәсуда Хәйрулла. Радиотамашаның режиссеры һәм инсценировка авторы Әхтәм Зариф. 1970 еллар башында магнитофон тасмасына язып алынган бу радиотамашаның икенче өлешен бүген 13 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Әдәби драматик тапшыруыбыз әлегә 13 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Диләрә Зөбәерованың «Куш янки шаһит» исемле повесте буенча эшләнгән радиотамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар Гомәр, Ирек Бахман, Лениза Нәҗибә Ихсани, Әби Вера Минкина, Мөнҗия Гөлсем Исангулова, Әнвәр Наил Дунай, Миңнәхмәт Рауил Шәрәфи, Ибраһим Дилүс Ильясов. Калган рольләрдә Әсһәр Шакир, Роберт Әбүлмәмбәтов һәм Мәсуда Хәйрулла. Радиотамашаның режиссеры һәм инсценировка авторы Әхтәм Зариф. Капкабызны ачып ябуым булды, ялт итеп берәү баскычка да чыкты. Тәрәзәдән карап каршылау юк бу якта кунакны. Чыгып алалар. Исәмсез. Әллә сез Гомәрме? Әйе, Гомәр. Әйдәгез, өйгә керегез, Танугыз өчен рәхмәт димме? Сез бит кадерле кунагыбыз. Хуҗагыз икәнбез. Алган идем. Хәзер чәй аңатып җибәрәм. Аш су арасында үзләре белән дә танышып өлгердем. Бу ягымлы семья күрше авылдан килеп укта икән. Ирод дигәнем Ибраһим атлы булып чыкты. Укыту бүлеге мөдире. Буйга да, яшькә дә аннан кайтышрак күренгән йомры бәдәнле хатыны Фагыйлә югары классларга инглиз теленнән керә икән. Минем хатын шикелле инде. Ул да грузин балаларына шул телне өйрәтә. Ул арада минем кайтуны ишетеп күрше-күлән, туган-тумача сыманараклар кирип тулды. Китте хәл-әхваль сорашу. Кемнәрем бар, кемнәрем юк, кайда торам, ничек яшим, нигә кайтмыйм, ник хат язмыйм, допрос алалармы ни? Бүлмәгә таныш та ят та сыман күренгән бик интеллигент кыяфәтле берәү атлады. Тукта, сипкелләре сирәгәйгән, буйга суырылып үскән. Шул инде. Урынымнан сикереп тордым. Әнвәр! Исәм Әнвәр! Сәнме? Гел танырлык түгелсе. Тукта, Гомәр, исәнме, Гомәр? Туганнан бирле һаман шул бер Әнвәр. Картайла. Синең белән очрашу менә ичмасам сюрприз. Исәнме? Әнвәр, Миннәхмәт түгел, әнә ничек күрешәләр. Миннәхмәт! Әнвәр! Качкан! Посып утырдыңмы бездән? Рәхмәт, Әнвәр, зурлаганың өчен рәхмәт. Нәрсә белән? Комментарий давай, Миннәхмәт. Аякның күңелендә, исерекнең телендә инде ул. Ученый булып бетсәң дә һаман безнең малай булып калгансың. Күрешүң әйтеп тора, ай бу дөнья.
az gına koşar başın kıygaydı mı tanıta başlaydı dostlarına. Bilesin mi? Neyse türlü kuruşu var dünyada. İster misiniz? Bu kişine songa sokmuşa, dilemişe, formuşun neysenleşi. İsan mısınız? Busa, göresin mi? Minnin kişi kungullu kişi. Senin bilen de nişik eyvet kuruşam degen yasalma kuruşu ola. Deyindi minni Ahmet. Bunысы kişinin kiyim salımına, düz kıyafetine karab, iriksizden intikip gına esenleşu. Yani mesela kumarşak kuruşu ola. Min Ahmet. Ay. Sindelik de yok tügüleden şundirak fokuslar. Yaray min isrektey. Yaray min sinden koy yağın bilendir kalışam dey. Polis şulay olsun. Atası deyindi. Arağızdan düşüp kalganmın dey. Nişik güne bulmasın barıbır senin klas taşın bitelimin. Min sinden gerdem yaysak kengaştırap gelgenme. Halingni de sıramim. Eyvet kürnesin. Aytkanını işitkez. Şok katıp gelgen edim. Senin kutung usta. Ulunu tırttın da yüzünü sıyırdın. Ayırma kişini kişiden. Minni Ahmet deyindi. Ayırma. Tınışla Minni Ahmet. Barыбызын да тыкырдатып мәктепке алып киттилер. Таш баскычтан көтәрелүгә каршыма юантык гәүдә басты. Топта, таптап өтмә. Biz kaytarttık seni, понимаешь, Сәләм. Гамир! Ой, сәм Гамир, кара. Нинди эшлекле кыяфәт кергән үзеңә. Конечно. Герой! Biz de bir tane yaşıyoruz, понимаешь. Гәүдә белән бергә тавышта калмайга дигән, ha? Dansa, обязательно инде. Ул арада башкалар сырып алды. Китте кул кысыш. Әйтерсең, бер кем бер кая китмәгән, барсы да үз урынында. Тукта, монсы кемсең? Бу шайтан, Нурулла. Мыек җибәргән икән. Буларын уйлым гына. Тыштан вакар белән эре тотам үземне. Бөгелми сыгылмый күрешәм. Әйдә, башкалар гүлдерсен. Килешми ул кадәр шау-шулар. Ул арада кыңгырау шалтырады. Иптәшләр, залга түгел, классыбызга Шу, Муслима шу. Элеккегә карый аз гына тартылган, өстендә ак якалы кара костюм, түшендә ромбы значок. Мин аның директор булып эшләгәнен ишеткән идем инде. Әгләм абзыйның шушы нечкә тавышлы кызы мәктәп тиңенте мәктәпне туа дигән, ha? Барыбызда урыннарыбызга утырабыз. Урыннарыбызга Уртагарак кунмакчы идем дә булмады. Әнвәр белән һаман шул икенче партага кысылдык. Иптәшләр, башланды. Кичә безнең официаль өлеше ачык. Сүз безнең элекке класс җитәкчебез Җамал апага бирелә. Тәнкәле урта мәктәбен 1954 елда тәмамлаучылар исемлеген тикшерәбез. Асфанов. Тавыш ягына борылабыз. Һаман шул җырык авызлы Иршат. Тик кара вельветкасын ак курткага алыштырган. Кірмәсә дә кірмей икән кешегә олысымак кыяфәт. Бәйрәмгали. Гайнетдинова. Мин хәзер Гайнетдинова түгел, ә Мөхәммәдҗанова. Ярый. Исмагыйлова. Исемен ишеткәч күңелдә бер юксыну сыманрак нәрсә туганда итте. Буш партага тагын бер карап алдым. Исмагыйлова, юкмыни? Гөләргә рөхсәт. Исәнмесез һәр барчагыз.
Құшақлаша ишік артында қалдылар. Әй, егетлер, мына сеңа директор деген, ә? Қыз әлі кім болсын бұл жініз, хаман шыл жесімін сақлай. Біләсейді, қоян қойып теккенсің тігісі. Қияфәті келіші бұлай бірді далада өзеркінде шәушіге тартмаған. Кімнер янында отырам? Кімнер болып біткенлерсің бұл тәңкәлі малайлары? Сұрауларыма жауапны тағында таптым. Шампан шәрәбі ашылғаншы деп делбіге бойы доклад сөйлерге тілеушілер бар еді, қысқарттылар. Күрішу секундлары бұлай да санаулы, вақытны бәрәкәтлі тұтық. Яшьләр, дөньяның бар тұтқасы сезнең қолда. Мисаллармы? Мисаллар да китрик дей. Районыбызда Урай деген атаклы колхоз бар. Сезне тәрбияләп үстергән колхоз ул. Аның шундый дәрәҗәгә менүенә сезнең класс зур өлеш кертте. Мәсәлән, аның председателе безнең Гамирыбыз иш. Ялы Гамир Менә Әсин Асфанов кызарлыгыш булганы юк бит әле. Нигә күлмәкчән калдың? Ялы костюмны киеп җибәр әле. Күрик әле орденыңны. Бел йөргән шатта кызару килешә икән. Кыяфәтенә бераз җитдилек булды. Ах, сине шымытыр малай. Күшенә хезмәт кызыл байрагы орден такканнар бит. Күрдегезме? Менә шундый бригадирлары да бар бу колхозның. Әнвәр, синең кем икәнеңне тәбрик открыткаларындагы кайтарма адреслары ук сөйләп тора. Новосибирскидагы академиклар шәһәре кешесе бу иптәшләр. Күренекле Себер галимнәренең берсе безнең Әнвәрбез булыр дип кем уйлаган? Мин бер мәлгә шундый халәт кичердем. Кешене карай син, тик ятмаган, үзенең кайда кем икәнен белгертеп торган икән. Алай дисәң, шундый зур эшләр белән мәшгуль Әнвәрнең мактанчыкка әверелүе мөмкин түгел. Мин бу кирле уйларым белән үземнең хөрмәтле кешеләремә карата игътибарсызлыгымны гына аклап маташам. Күп укытучылар, иптәшләр, дус ишләр бар. Шуларны яңа ел алдыннан гына булса да берәр искә алганың бармы? Юктыр. Кунак ашы кара каршы андый тәбрикнәмәләрдән без үзебездән мәхрүм. Укытучы дигәнем дә хәйләкәр, хатаңны тикшереп, исеңә төшереп кенә тора. Аңлашылды бу, Җамал апа, искә алырбыз без аны киләчәктә. Шулай итеп чират миңа да җитте. Мөслимәләрендә узды, дәвам итте. Кичә генә Ык ягы газетасында механизатор дигән очерк укыдык. Шуның герое кем дип уйлыйсыз? Наҗия? Ниһаять күзләр Лениза ягына күчте. Күр әле, Лиза. Сез узаткан кырыш айгырларны классташ егетләре ничек иярли? Тырышабыз инде, Җамал апа, тырышабыз. Буны дигән сүз тагын, монсын ничек аңларга? Шуны сизенепме, класс җитәкчебез Лениз исеменә озаграк тукталды. Шул китүдән кайтмаган икән качкын кыз. Башта далада яшәгән, чирәм күтәрешкән. 2 айлык курстан соң әнә шул беләзекле, балдаклы кечкенә йомры куллары белән комбайн рулына ябышкан. Хезмәтенә карап хөрмәтен алган. Укуын тансыклаган тырыш кызына институтка совхоз үзе заткан. Башын әйләнерлек яңалык. Инженер-металлург Лениза Харрасова Павлодар трактор заводында конструктор. Кем идем мин? Кем мин хәзер? Гомерем буе кешеләрдән гаеп эзләп, гаеп түгел, тырнак астыннан кир эзләп түгел, күзләп, һәм шулардан гыйбрәт җыеп үземне кисәтеп яшәдем. Менә булай булмаска, алай эшләмәскә, аны дус итмәскә, моны иптәшкә санамаска. Кыскасы, минем каныма сеңгән бер омтылыш бар. Башкалар теләсән эшләсен, әмма мин киртәмнән чыгарга тиеш түгел. Менә шушы нәрсә мине җитәкләп йөртте. Чокыр-чакырны читләп уздым, тәгәрәвең бар. Текә тауларга үрмәләмәдем, мәтәлләвең мөмкин. Мәхәббәтнең кайнарыннан качтым, яну бар. Үткен конфликтларга кирмәдем, сынуым мөмкин. Дошманнар иш әйтмәдем,
дусларга ачылмадым. Әнә шулай гел бер төсле тауфиклы гына яшәгән булып, берәү әйтмешли, ни пичагымны кырдым. Классташларым арасында нәрсәм яхшы минем. 6-дагы 60-ка бара ди халык. Бераз салган баш белән мин уйлыйм. Канга сеңгән холык фигылеңнән 35-кә җиткәч айнып буламыни? Каясың әле үзе? Каясың үзе? Күңелнең бер пишмагы кытыкланып куйды. Якамны туралап, чәчләремне сыпайлап сыпрам да, каш астымнан гына шул якка карыйм һәм катып калам. Аның да күзләре миндә. Тик безнең күзләрдә беренче очрашканда кабанып киткән беренче ычкыннар юк инде. Алар бер-беренә үз итеп, кызык итеп, әз генә сагынышып караштылар. Андый чактан музыка гына уйнасын. Моңа куанышы, үткәне, хәзергесе барсы бергә кушылып җырга әйләнә. Мин сабырлык белән шуны көттем һәм морадыма ирештем. Нурулланың баяны элеккедән дә шәбрәк сайрап җибәрде. Күңелләрне йоткыч ык буйларын өздереп алды да, дәртле чистай вальсына күчте. Кузгалдым. Утырганда сиздермәсә дә аякка баскач әз генә тулганылды. Ничек тәэсир бирмәскә, чигенмәскә иде. Ипләп кенә атларга тырыштым һәм аның йөзенә, бөтен кыяфәтенә нур кыйып торган елмаюлы күзләренә карап сүзсез генә әйдәгән булдым. Шунда мин бу карашларның үзгәлегенә тагын бер кат инандым. Сөрмә тартмый да сөрмәле бу күзләр һаман да сөйкемле. Тик алар миннән элеккечә оялып качмыйлар. Елмаеп түгел, кычкырып көләләр. Әллә шатлыктан, әллә миннән. Ой, Гомәр. Ой, Гомәр. Синең белән дә бийсе көннәр бар икән. Шундук тапкыр җавап таба алмадым. Аның каравы килешле җина гәүдәсен ватыла күрмәсен дигәндәй өф итеп кенә үземә тарттым да, бөтереп алып киттем. Узган кичәдән үзем качып киттем. Көнләштермәскә. Үзәргәнсең син, кызыкай. Ой, Гомәр. Шунда әйтәсеңме син моны? Теләсәң ничек була? Шулай да. Яшәргәнсең, шибәрләнгәнсең, әллә кем аңларсың. Юләр малай. Син дә мондый тел бистәсе түгел инде. Мин әллә нишләп киттем. Каным кайнап табанышларыма кадәр йөгерде. Үз агрессыма юләр тел бистәсе кебек чүп-чуар сүзләр кабул итүче түгелме? Бу юлы алар мине иркәләп үртәделәр. Шушы залда бөтен кеше алдында биленнән шытырдатып кысасын һәм үртәгеш күзләренә карап теләсә ни әйтсеннәр. Бүгенгә син минеке дип кычкырасың килде. Ормас улы күсәк күтәрде. Шуның сыман минем кулдан килә торган эшме шул. Музыкасы да башта әллә кайчанғы хәлләрне яңартып шашындырды да, юләрләнеп куймагай тагын дип шып туктап калды. Миңа да акыл киреп китте. Ленизаны терсәкләреннән тотар тотмас кына урынына илтеп куйдым. Беренче мөхәббәт, беренче гайбәт дигән нәрсәдән мин дә мәхрүм түгел икән. Бар икән ул. Чынын шаяруын бергә кушкан үртәгеш сүзләр, инде мин синнән ялмыйм да, курыкмыйм да, син минем ниндилегемне шаят төшендең дигәндәй, ятсынмый төбәлгән туры карашлар һәм шуларны куәтләп вакыт-вакыт ялтырап алган атсыз бармактагы алтын балдак тынычлыгымны алды. Йокыга китә алмый гаҗиз булдым. Күңелгә ниндидер өметсез хыяллар инде. Иртән дә айный алмадым бит әле мин алардан. Дөресрәге, бу исерткеч тәэсирләр миңа көлке дә, рәхәт тә иде. Иртә мөслимәләр чәйгә дәшкән булганнар, йокласын әле дип кала кешесе соң торучан дип уятмаганнар. Зря уятмаганнар. Ник бармаска бара идем. Ул анда түр башында утырачак иде әлбәттә. Тагын бер үртәлгән була идем шул миндаль күзләрдән. Төшке ашка Гамир чакырган иде. Кайтышлый, Нурлылар алып керде, Әхмәтләргә калдык.
Ирләр төркеме дип инде кызлар берсе дә ярмады. Ленизада үтенеп чакыруларын кире каккан. Өйләрендә пешернәсе барды, кичкә үзебезне чакырмакчы ди. Турыларындагы карт янкы аз гына аяза башлаган уйларны тагын чуалтты. Әллә ул чүккән, әллә мин бераз үскән. Башым картайган бәсле ботакларына урынып китте. Әйтерсең, ул мине таныды да гаҗәпләнүеннән каганып куйды. Иңнәремә шыпы-шыпы килеп кар бөртекләр коелды. Гүя алар миңа кайда йөрдең моңарчы? Көзләр үтте. Хәзер кыш җитте инде, кыш дип пышылдаштылар. Бирешкән Шакир абый. Моңа кадәр минем өчен кырыс табигатьле, гайрәтле рәсми кеше саналган карт укытучының олы башын кече итеп капкалар ачып каршылавы былай да шушы якка кавышкан күңелне алгысытып куйды. Әнисе Закира апа да кече яктан яртышын ташлап атылып чыкты. Тик кызлары гына алай ватылмады. Аман шулай кинаялы елмаеп пальтомны эләргә булышты. Ничек кенә булмасын, әмма кәефне ача торган җан рәхәте тойдым мин үземдә. Бу минутта аның үз итеп каршылаган чал атасы да, кунакчыл анасы да, хәтта чакырылган кунакларына кадәр сөйкемлеләр иде минем өчен. Тик өстәл кырында күңелгә шом салучы ят хәбәр булып ярты битле телеграмма гына ята. Минем шулай кырын-кырын күз аткалавымны сизепме, Шакир абый аны өстәлдән алып тәрәзә башына кыстырды. Кияү телефонга чакырган. Ашыктыра бугай. Бер кулыңнан ычкынгач, баш була алмыйсың икән ул кызыңа. Барсында белән бит инде уйса, иргә чыгуында, кызы барында ишеттем. Һәм бу очрашуның язылмаячак бер генә пәрдәлек драма булып калачагы да ачык. Әмма менә бу моментта бер дә әйттерәсе килмәгән иделәр Шакир абыйдан шул кияү сүзен. Таралышыр чак җитте. Сөенечкә каршы Лениза да безнең белән бергә җыенды. Тәбәнәк үкчәле җылы читекләрен, килешле итеп тегелгән кыска кысмыр тунын колакчынлы нерпы бүрегендә киеп җибәргәч, бөтенләй яшь кыз булды да калды. Сезне затышлый почтага кагыла. Кайсы әле телеграмма шушымы? Почтага барышлый сезне дә озаткан булам дигән инде. Икесе дә дөрес. Нигә? Сезне оныттым дип, аны да онытырга ярамас. Гомергә шул синең. Әйтсәң, кистереп әйтәсең, уйларга калдырмыйсың. Язсаң, издереп язасың, күп нокталар куймыйсың син. Култыклап булмасмы дип, янәшәрәк бардым да, өмет үзелгәч артка калганда әйттем. Алар сөйләшеп сизми калдылар. Мин юри артка калдым. Дөресен әйткәндә, һаман шул өянке тартты мине үзенә. Яшьлек чирканчыгын шушында алдым. Кызлар ирененең тәмен шушында татыдым. Бәлки ул бүген дә узган егет чакларның 1-2 секундын әҗәткә генә булса да кире кайтарыр. Соңгы тапкыр тагын бер генә кат көтеп аласы иделә үзен шушы өянке төбендә. Әйтәсе сүзем бар кебек. Шуны әйтми китсәм, мәңге үкенермен сыман. Ләкин нәрсә ул? Нинди сүз? Нәрсә турында? Хәзергә ачыкланмаган. Каршыма гына килеп бассын, тел үзеннән үзе шишелер сыман. Мин элекке ялчан, шикчел әбисе сүзеннән чыкмый торган гомер түгел инде. Төне дә минем буталчык уйларым кебек болытлы. Ае да болыт артыннан үрелеп бер карый да тагын яшәренә. Озак көттем үзе. Менә борылып та кайта. Аның атлавы. Кешенең йөреше, кыланышы бер кайчан да үзгәрми бит. Гаепле кешедә өянке артына постым. Үткәнем һәм бүгенгем алдында фәрештә түгеллегемә шушы йолдызсыз төнне, шушы агач төбендә төшендем түгелме мин? Адымнар якынлашкан саен кар ныграк шыгырдый. Нишләргә? Каршына чыгып бассам курыкмасмы? Тәвәккәлем булмаса. 1,
Uzda. To'xta. Leniza. Birgina minutqa. G'umar. Nishlarim bu. Kimga sanaysan sen meni? Alloh yo'q dema endi. Bulay da onsan tug'il menga. Birgina minutqa. Birgina so'z aytasin bor. Kerakmi, G'umar? Birgina so'rovga javob ber. Yo'q. Birgina minut сөйләшеп tur sen menim bilan. Birgina minut. G'umar. Ishmadim deb aytsin. Qayerda esirib ulgurdingsan? Tilasan ishingga. Tik birgina so'z ayt menga. Bormi hozir ko'nglingda hech bir narsa menga qarata? Bormi? G'umar, alla sen baxtsizmi? Bilmayman. Yo'q, shundan turib. Menga qadar bu haqda o'ylaganim yo'q edi. Sen hozir? Bilmayman. Boshda o'zing javob ber, G'umar. Bor edimi sening o'zingda his degan narsa o'shoqlarda? Bilmayman. Allaysa bil. Yo'q edi, G'umarkayim. Yo'q edi. Tanishida yo'q edi o'shoqda senda yaratu. Do'stlik, ittashlik degan narsalar. Liza. G'umar. O'lib yaratdim etmay seni o'shoqda, ishonasizmi? Aqldan shashib. Bek kerak narsa edi qizlarga sezgirlik. Lekin yoshlik ularlik bilan muhabbat birga sezisha olmay ko'rasan. Birsini sezmadim men. Yaratmamda, iptashlar oldida salamimni oldirga xo'rlanuvimda, bir biyonligimni da sezmadim. Mening bilan qiziqishing bilan, qizlar bilan yurgan isimni olishing bilan ishrashuvimni da sezmadim. Sezmadim. Chunki men so'qir bo'lganman. Senden boshqani ko'rmayman. Chunki mening ishim dunyoda sendan da aqlliroq, sendan da botirroq, sendan da sekimliroq, sendan yaqinroq bir kim yo'qdir shekilli. Liza, xotirla. Shunday aytam. Mana bek g'aziz eding meni o'lchoqlarda sen. Bek g'aziz eding. Shunday bir vaqtni xotirlaysizmi ekan? Kina xabarga siz qo'yishdik. Menanda sening bilan men yashab o'tirib tugil. Sen o'tirgan iskamyaning ikkinchi boshida o'tirganida Alloh baxat sanaydim. Biz qizlar bilan klub eshigi tubida bosib qoldik. Sen malaylar bilan ata-tirta oldan kirib ketding. Kimlargadir o'rin olib qo'ygansan. Bizni o'tirtmading. O'zi kino bituga qaytib ketgan eding-da. Bir ne bo'lmaganday shusha yangi tibinda kutib oldim meni. Amina bir vaqtni Liza. Yo'q, G'umar. Bunisi G'umrimdan tasmi yo'q. Maktabga tava ketganingni shaylab olg'ash, qaytuvni o'zim saqlab o'tirdim. Ishrashishingni tugul. Yo'q, ishrashishingni tugul. Gavdangni bo'lsa-da ko'rib qolishing. Uzoq kuttirdim. Endi kirib ketaman deganda yurak surqildab qo'ydi. Ko'zimga ko'rinasanmi deb turam. Sen bir qiz bilan kelib tashitding. Ko'rmamishga solishib o'zib ketdingiz. Ko'rding bit, G'umar. Ko'rding bit. Nek to'xtatmadim. Nek olib qolmadim mening G'umarimni deb. Yankimni qiyni o'ksiganim esima tushsa. Hozirdan ishlab ketaman. Negadir shu vaqtda shonasida kelmadimmi? Nishindi. Sen kishiga sanab bergan kishi. Sening turmushdan tanish klassdoshing, yoraqqan kishi shunday tuvanlikka tushsin deydi. Ishorasi kelmay ekan. Kim kishligani? Anlatirga tili bor. Yozib bersa, qog'oz bor. O'zingni yotib qiziqqina bitilg'imar. Bulayg'ina xabar desing. Menga shulay tuyuladir desing. Sabrlig'imni jo'yib, shigarlash kishasini kutdim. Sinonda ko'ruvga yuragim sekrib chiqar deb turam. O'zim sir bermayman. Kechagi hikmatingni bulayg'ina qoldirmayman edim. Dashasing. Javob bermayman. Birga chaqirsam,
Чыкмыйм. Әүсем, түземсезлек белән сәгатьне күрсәтәм. Кайчан гына кичә таралыр да, ничек кенә әйтеп күрешербез. Әйтер идем әйтәсләремне. Карыйм, бер мәлне син юк булдың. Иптәшләрдән аерылдым да, янким янына чабып кайттым. Шунда көтеп торасыңдыр сыман. Көтмәдең Гомәр. Көтмәдең Гомәр җаным. Көтмәдең генә түгел. Туктамадың да. Тагын узып киттең бит пионер вожатый янына бултыклап. Тормышта очраган беренче ачы хәсрәтем менә шул булды. Барысына да менә шушы янки шаһит. Ул яшьлек күгемне сарган болытлардан куе ботаклары белән шыклады мине. Сердәшемдә, юанышымда бер син генә калдым. Кичер мине кичәк өчен дип кочаклап еладым мин аны. Күз яшьләрем вакытсыз кыйлган яшел яфраклардай сыгылып тамдылар. Шундый итеп ярата алуны һәм шуннан кутылу өчен иемне, авылымны, хәтта туган якны ташлап китүемә хәзер дә исем китә. Ләкин бу гыйбрәтле истәлектән мин сабак алдым. Яшьлек шаукымымны мәгънәсез иләрлеккә түгел, киләчәгем файдасына сарыф иттем. Сагыштан хезмәт, авырлыктан акыл коткарды мине. Вакыт минем файдага үтте. Калганнар үзеннән-үзе килде. Мәхәббәтнең чыны алда булган икән. Үзем генә белми йөргәнмен. Шын мәхәббәтемне тапканнан бирле күңелдә бер сорау йөри. Ничек ярата алдым икән мин сине, Гомәр? Кызлар чибәргә кызыга. Алай дисәң, күзләрең күрмәсә, аякларың йөрмәсә дә яратыр кебек тегә идем мин сине чакта. Хәзер күреп үк торасың. Күңелләребез бар булмаган. Икебез ике төрле кеше икәнбез бит. Шуны да бел. Юлларыбыз игез булсалар да, бер-беребезне бәхетле итә алмас идек без. Шуңа сөймик. Дөрес. Синең үзең өчен генә файдалы сыйфатларың бар. Тыныч син, сабыр син, тыйнак син, шау-шусыз син. Шул ук вакытта ярсыткыч кирлегең, пошмаслыгың, кешеләрне санга сукмауың кемнәрнедер рәнҗетми микән? Шул кадәр тирәнгә үтүем өчен гафу ит. Сиңа булган бу үпкәмне беркемгә бушатмый 15 ел күтәреп йөрдем. Әйдә, сөйләдем инде. Синеке сиңа булсын. Ишетмәгәнеңне. Ләкин авырга алма. Менә хәзер миңа җиңел булып китте. Күңелдә сиңа карата үчтә ачу да калмады. Татулашып, дуслар булып аерышып Гомәр. Не әйтсәң дә, син минем яшьлек яткарым. Сау бул. Хуш. Кире яктан салкын җил чыкты. Аптырашып, туңышып торасы юк. Ялганып китәр сүзләр беткән. Башлап үзем саубуллаштым. Кичер алсаң, кичер мине, кызыкай. Хуш. Хуш. Кызулык белән ашыгыбрак саубуллаштым да, янкыдан ераклашкан сайын үкенә бардым. Нигә шул сынаулы секундларның кадерен белә алмадым инде? Әйтәсе сүзләр калды кебек. Я тагын кайчан күрәм белмәм. Йокларга дип баш төрткәч тә төне буе үз-үземә урын таба алмый боргаланып чыктым.
Урыны да шундыйрак туры килде. Олы яктагы 2 кешелек тахтада бер үзем алмыйм. Икенче төн инде һаман шул чыкмый баштан. Үртәүле матур күзләре, шаяртып елмаюлары, хәтта үземне иянке төбенә терәтеп тиргәүенә кадәр китми күз алдымнан. Куш төнгенә түгел, атналар, еллар буена да шулай уйланып, сызланып ятарга риза. Тик аныкы белән янәшә урамда гына булса да яшәсәм иде. Ләкин булар бары хыял гына, буш хыял гына. Ул китә. Барыбер китә. Иртәгә үк китә. Кара таңнан торып китә. Аэропортка кадәр Гамир машинасы илтеп куячаган, шулай сөйләштеләр. Юлдашлар да түгелбез ичмасам, икебез 2 якка, капма каршы якка сарганбыз юлларны, капма каршы якка. Урамнан узган машина тавышына сискәнеп уяндым. Шул машина инде ул, аны лактырып кайтачак машина. Мин йокласын диптер, радиоларын басып торган булганнар. Кыймылдавымны байлап, көчәйтеп куйдылар. Иртәнге концерт. Миндә читтә гомер итүчеләр өчен аеруча тансык концерт бара. Җитмәсә, Илһам Шакиров җырлый. Аягым кара икән кыш кызының юлларым. Илһам бирау табын кына, атларда чабын кына. Йөрәгем яшьлегем белән тикне алып кына. Заказ биреп йөри җырлаталармыни. Нишләтәләр бит булай да бәйдәге юртагаттай кая керер урын тапмый җилкенгән күңелне. Кайтыр идем. Мин дә кайтып сине генә алып килер идем. Әгәр яшьлек дигән ул серле дөньяга кабат кайтып булса, ләкин булмый. Булмый дигәч булмый икән инде ул. Кулымнан бер ычкынган бәхет кошымны куып киттеләр. Тагын бер көнгә калдым әле мин тәңкәлдә. Аның өчен дисәң дә була. Уйламасыннар әле мине ялан аяк баскан җиреннән ваз кичкән зимагур итеп. Юктыр. Мин бүген алар рәтенә кермимдер. Төшкә чаклы кунаклар озатышып йөрдем. Аннан соң аларның әле суынып та өлгермәгән эзләрен барладым. Төштән соң авыл пичмагындагы зиратка менеп төштем. Бик читенсенеп, ялып кайттым мин аннан. Бурасы чирегән, ләхете иңгәндер күрәсең, әбием кабере ишелгән булып чыкты. Мине дөнья мәшәкатьләреннән коткарган, ашның кайнарын ашатып, күлмәкнең керсезен кидереп үстергән әбием кабере. Бабам каберен чамалый алмадым, югалтканмын инде. Кайтышлый авыл аксакалы Мортаза бабайларга тукталдым. Председатель мазарга йомыш кушып булмас, хуҗалык эшләренә булай да муеннан баткан. Карт кыр исә дөнья шөгыльләреннән азатрак, чардуганлык хакны шул Мортаза бабайга калдырдым. Әбинең дус карчыкларыннан да исәннәрен очратып фатих алдым. Күңелләре булды. Кайту белән Грузия гөле орлыкларын җибәрермен мин аларга. Әбием каберенә чәчәрләр, тәрәз төпләренә утыртырлар. Аралашып яшәргә кирәк.
Бу юлы да буш купега эләктем. Мондый кәеф белән ялгыз кайтуым хәерлерәк. Кыш уртасы. Пассажирлар бу чакта аз диләр. Менә шулай, кемнәрнеңдер гайбәтенә төшеп, кемнәрнедер булдыксызга санап, үзеннән бик канәгать булып аунап, йокым сырап килгән ваемсыз абзагыз өй ягына борылгач, кабаланып чапкан бахбайдай ашкынып кайта. Ашкынып дигәнем шул, юлда гына түгел, тормышта да шактый йокым сыраганмын ахырсы мин. Институт тамамлап, яңа мая салуына теләгемә ирештем түгел икән. Мин моны яшьлектә тиң итмәүдән, хәзер буй җитмәүдән насыйп була алмаган мәхәббәтем газабыннан әрнеп әйтмим. Кайчандыр шалкан урлашкан партадаш достым Әнвәргә сынатуым, һәм шуның нәтиҗәсендә аның белән уртак сүз таба алмаудан офтануы дип тә уйламагыз. Кайсыннан караманчып, кайсыннан үй ише күчереп әзер-бәзергә укып чыккан Әхмәт булып, Әхмәттән тәнкыйтьләнүенә гәрләнә дип тә уйлый күрмәгез. Әйтәсе килгән фикерем бераз гына рәсмирәк, ягъни менә булайрак минем. Туган мәктәпкә кайтып, остазлар, классташлар белән күрешкәч, кайберәүләргә сокланып, әз-мәз гыйбрәтләнеп, бераз гына сабак талып өлгергәч, чыгарылыш имтиханда язган иншам искә төште. Ул гомер кешегә бер генә бирелә дип аталайды бугай. Островский әйткән гаҗәеп улы фикернең асылына мин әле генә төшендем. Чынлап та, үз өлешенә төшкән көмешем, шул бер тутам гомерне нигә кешечә, ягъни булдыклы кешечә, мәсәлән, Әнвәрчә, Ленизачә, Әхмәтчә яшәмәскә? Моның өчен йөрәгең икеләтә артык тибәргә, пыскып түгел, кабынып, ялкынланып янарга тиештер. Сез язучы Диләрә Зөбәерованың «Куш янке шаһит» исемле повесте буенча эшләнгән радиотамаша тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Гомәр, Ирек Бахман, Лениза, Нәҗибә Ихсани, Әби, Вера Минкина, Мөнҗия, Гөлсем Исангулова, Әнвәр, Наил Дунай, Миннәхмәт, Рауил Шәрәфи, Ибраһим, Дилүс Ильясов. Калган рольләрдә Әсәр Шакир, Роберт Әбүлмәмбәтов һәм Мәсүдә Хәйрулла. Радиотамашаның режиссеры һәм инсценировка авторы Әхтәм Зариф. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.